баягына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Монда да яшәеш гөрли, бар да кайный, вакыт-вакыт кирәкләрдә утлар дөрли. Әнә шул кеше казаннарда кайнаган язмышлар шулпасын алып итер өчен без юлга чыгабыз. Һәм күрнекле яки әлегә күпләргә таныш булмаган, әмма һәр вакыт кызыклы шәхесләр белән очрашабыз. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бу кадрларда сез җәйге Парижны күрәсез, ә буларында кышкы Мамадышны. Әлеге ике шәһәрне иң беренче чиратта Эйфель манарасы, Эйфелева башня берләштерә. Парижда бар ул, һәммәбез белә диярлек, ә Мамадышта бераз кечерәк булса да үзенеке. Инде тагы бер мәгълүмат. Мамадыш Париждан 3784 чакрым ераклыкта урнашкан икән. Бу хакта безгә биредәге махсус күрсәткеч игълан итә. Ачыш ясамыйм дип уйлыйм, Парижда дөньяга килгән һәм гомер итүче танылган иҗади шәхесләрне санап бетергесез. Мамадышта калышмый, мәсәлән, нәкъ менә биредә күрнекле җырчы, музыка белгече, көчле остаз педагог, Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев туган. Казанда яшәсә дә, безне ул бүген туган якларына кайтып үзе каршылый. Бу юлысы Миңгол абый хатыны Фәния апа белән бергәләп, Мамадыш якларындагы күп санлы якыннары арасыннан сайлап, әтисе ягыннан туган абыйсының кызы Рәмзия һәм аның хәләл җефете Рәшит гаиләсендә тукталганнар. Район үзәгенә керү белән без шуларга юл алдык. Тәгәрмәчләр тәгәри, ә мин күзәтәм. Янәшәдә генә Купеческий двор, сәүдәгәрләр белән сатып алучыларны берләштерүче бина. Аның каршысында мәхәббәтле кечкенә генә чыршылы йорт. Без тукталганы исә, санап киткәннәре белән бер рәттән Мамадышның Тукай урамында урнашкан. Әнә Миңгол абый үзе дә күренде. Сәхнәдә зур артист булса да, монда күрәсезме, ул гап-га ди. Себерке күтәреп басып тора. Нәкъ менә без, авыл егетләре кебек. Нишли дисезме? Капка төбен кардан арындыра. Фәниямне утыртып, бураннарны туздырып, үзем кайттым рульдә дип сөйләп китте безгә 80гә якынлашып килүче хөрмәтле героебыз. Һәм үзенең тимер аты барлыкка килүе, машина иртә башлауы хакында сүз йөртте. Казаннан Мамадышка, Мамадыштан Казанга килсәң, аны бакчага йөрим инде, шәһәрдә түгел. Шәһәрдә кешегә комачауламыйм. Ничәнче ел утырдыгыз машина? Шул Рульгә дип әйтим. 65 яшьләрдә, наверное. Улым әйтәм, да, 59. Мен әйтәм, улым минем юбилей. Нинди юбилей? Мен әйтәм, права алганма ил. Мен әйтәм, машина тамаша кирәк. Мен әйтәм, миңа әллә ни кирәк түгел, просто йөргән булса да. Ярар әйтәм, менә үземнең дуслардан аларбыз дип, шуннан бер нидән бергә малдан дустан сатып алдык без. Хәзер уже бу 3нче машина алыштырасыз. Икенче машина. 70 яшькә. 70 яшькә. Ул ел элек бүләк ителгән машиналар. Ул 12нче ел. Мамадыш бар туганнарны берләштерүче үзәк тә, яшьлекнең кадерле мизгелләрен саклаучы матур табигатьле бер шәһәрчек буларак та Миңгол Галиевның тормышында зур урын алып тора. Шуларны искә алып булса кирәк, иң әүвәл ул безне Нократ елгасы янына алып килде. Һәм бары тик укытучыларга гына хас аерым бер җитдилек белән бармак күрсәтеп кисәтеп, игътибарлы булуны сорады да, матур итеп, аңа гына хас булган ягымлы тавыш белән җыр көйләп җибәрде. Улыңызлы еген кырларың, хезмәт дигән халкың җырлап яши, милләтемнең үлмәс җырларын, яшә калам йолдызларга карап, дөнья күрсен синең ялыңны, тыңласыннар бөтен дөнья халкы, изге хистән туган җырыңны. Эй рәхәт! Нәкъ шушы Нократ буенда үстек бит без. Йөзәргә яратам бит мин. Менә шушы дине аркылыга буйга йөзеп рәхәтләнеп йөргән чаклар калмады күңелдә. 8дән 12 класска кадәр Мамадышта укыдым мен, әйме. Һәм шушы вакытта шәхес буларак үскән сыман шул булдым мин. Кеше арасына кирдем шушы вакытта күбрәк. Монда шалтыра багып чишмә тора иде. Әхәден еллар үткәч, бу Нократ буен матурлаткач, монда да менә самавыр ясап куйдылар. Күрәсең, күңелемдә моң тулары һәм җырга мәхәббәтем шушында уянгандыр. Талмим хаман, газапланам янам, инде
Qaydağına yürmədim Күңелемдә араш Сары сағыш Баш ақшауын иштәм төннәрен Күңелемдә араш Сары сағыш Баш ақшауын иштәм төннәрен Соңрак моң биргән шишмәләрне калдырып, без Мингол Галиев өчен якын булган бина янында тукталдык. Кайчандыр тулай торак булып торган бу йортта хәзер фатирлар икән. Анда яшәүчеләр арасында танылган җырчының үзенә, аның киң кырлы талантына гашыйк булучылар, таң калучылар да күп булып чыкты. Ишек алдында һич кенә дә көтелмәгән кызыклы очрашу булды. Үзегез күрегез, хөрмәтле тамашачы. Миңа калса, әлеге кибеткә барышлай очраклы гына рәвештә каршыга килеп чыккан ханымның сүзләре дә, җырлавы да ихластан иде. Гулабы килгән. Сез яшәгән җирләрдә без яшибез хәзер. Карале, дускайым, мин бит инде беләсең бит. Җырчы, бик матур җырлыйсыз. Безнең районда җырламаган кеше кайда? Ничек җидегән чишмәдә? Әйдәгез. Җидегән чишмәләрдә җиде, улак җиде, улак. Шелтер ага, көмеш сулар ага, чыгышлары сайрый, шул чаклары да бигрәк. Шул чаклары да бигрәк, яман су. Сезне күрмәгәч, ишуда яман су. Рәхмәт. Алла берсә кайтам бергә җырлыйбыз әле, яме. Сезне күргәч бик шатландык. Элек бу базовый мәктәп иде, үстә укыйлар иде. Аста менә күрәсең тәрәзәләрне. Бу безнең тәрәзәләр. Менә бу ягында, әйме, малайлар Торагы, шушында без оннан артык бала, аннан соң әтеге ягында, нәкъ шушылай үкрә торган җирдә кызлар тора иде. И кызгай бер, менә шушында бит инде, мин 8, 9, 10 класста укканда шушында тордым мен. Шунда торган вакытта иң беренче күңелгә мәхәббәт шунда уянды минем. Кызгай бер. Атыңыз белән дә шунда таныштыгызмы? Нәкъ шушында. Героебыз белән көне буе бергә булган арада мин бик җитди бер нәрсәгә игътибар иттем. Мингол абый аралашканда кешенең дәрәҗәсенә карамыйча һәммәсе белән тигез тота үзен. Яңа гына сез аның урамда беренче тапкыр очраткан Мамадышта яшәүче ханым белән сөйләшкән, сайрашканын күрдегез. Бу кадрларда ул авторитетлы һәм бик тә җитди кеше, Мамадыш муниципаль районы башлыгы, район советы рәисе Анатолий Иванов белән аралаша. Җайлы һәм бик тә гади иде биредә. Әлеге ике күркәм шәхес аралашканда. Ana шундай проект ясадык, монда барлык районнан чыккан, монда кирәчәгендә җырчылар да, композиторлар да, язучылар да. Менә сезнең фамилиягыз менә моның берсендә урын алачак алар бирсә. Менә халыкта шундай әйтем йөри. В Париж через Мамадыш диләр. Нәрсә белән бәйле икән? Мин шуны әйтеп китәр идем. Мамадыш бит бүген Париждан бер дә ким түгел. Шәһәребез елдан-ел матурая бүген. Шундай үзенең вяткалары белән менә набережныйны 4 километр итеп төзедек. Менә быел август айында сафка тапшырабыз. Шундай була безнең пляж. Пляжда 2 бассейн. Аның зурлар өчен, балалар өчен 2 джакузи. 43 метрлы бүгенге көндә шунда булачак. Дип әйтәм инде банный комплекс. Анда хамам, русский баня, соляный баня дип әйтәм. Ул әле Парижда да юк бүгенге көндә. Шуңа күрә гарналышка төзеп ятабыз бүгенге көндә. Аллага шөкер инде менә үзебезнең кешеләр белән бүгенге көндә. Инде 3 күл ясап ятабыз. Шуңа күрә Мамадышында бүгенге көндә мин әйтерем, менә күп җирләре Парижга каранда үтерәк. Сәнгать өлкәсен алсаң инде, Аллага шөкер сәнгать өлкәсендә дә менә үткән ел безнең өчен бик тә безнең шәһәр өчен бик тә күңелле ел булды. Бердән беренче тапкыр менә шу Сазбиздә безнең гран-прини алдык. Беренче тапкыр. Аның өстенә безнең бит инде менә шундай үзебезнең сәнгать өлкәсендә безнең эшләүче шундай шәхесләребез күп. Менә берсе Мингол абыйны гына алыйк. Ул чыннан да настоящий патриот дип әйтәм инде.
Әз генә бер инде сорау нәрсә кирәкме? Без инде балалар менә лагерьда әзерләгәндә чакырабыз аны. Инде катер мастер-класслар бирергә, или башка чаралар булгандамы. Ул шул ук минутта кайтып җитә. Ул шунда ярата туган ягын, туган төбәген. Менә инде андый кешеләр бик аз. Мамадыш буйлап йөри торгач, мин әлеге шәһәрне Париж белән берләштерүче бүгенге героебызга бәйле тагы бер уртаклык таптым бит әле. Төгәлрәк итеп әйтсәк, Мингол Галиев һәм аның уңган хатыны Фәния ханым белән бәйле мәгълүмат. Мамадыш шәһәренең үзәгендә урнашкан туган якны өйрәнү музеенда танылган Мингол аганың беренче тапкыр зур сәхнәгә киеп чыккан костюмы саклана икән. Аны юклык заманында бар кирәген табып, күңел җылысын биреп, яраткан иренә Фәния ханым үзе теккән. Материалына гына күз атыгыз әлсез. Ялтырап, күзләренә карагыз миңа дип үзенә тартып тора. Зур, чын мода шәһәре булып саналган Парижларда тегелгәннәрдән һич кенә дә айырмассың. Уңган булган Фәния ханымны да гади генә тегүче дип атап китәсе түгел. Модельер, кутюрье дип игълан итәсе килә. Фәния апа белән сөйләшенде. Булай атаганга ул үпкәле түгел. Ә мин исә сер итеп кенә әйтәм барыгызга. Әлеге чит ил сүзен дөресләп әйтә алмыйча интекте очерк әзерләгәндә. Килеп чыкты ахрында. Кутюрье, кутюрье, кутюрье. Кыскасы, безнең үзебезчә сүз йөрткәндә моданы яхшылап аңлаучы, киемнәрне матур итеп рәсемгә төшерүче һәм тегүче була бу. 2015-тә без ачылдык шушы затлы якташлар бүлмәсе, ниме? Төзи башладык, монда кемнәрнең генә киемнәре юк. Менә бик кадерле костюм берсенеке дә, беренче сәхнә киеме юк. Беләсезме? Аннары менә шуңа күрә дәдер инде безнең монда шәхсәле кунаклар киләйме? Район кунаклары, республика кунаклары, Анатолий Петрович безнең район башлыгы алып килә инде аларны монда. Шушы костюм турында нәкъ бүгенге шикелле сөйләшү башлауга, алар үзләреннән үзләре елмаеп куялар. Күңелне күтәрә. Күңелне күтәрә, яшьлекләренә кайталар име? Күз алларына ул заман килеп баса, яшьлек килеп баса, беләсезме? Сезгә тагын бер нәрсә әйтәм, бу иясенә ошаган. Ул да һәрвакыт елмаеп тора. Мингол абыйдан сорыйга әле безме? Бу костюмны киеп беренче тапкыр сәхнәгә чыккач, нинди җырын башкарган икән? Беләсезме? Ул вакытта мине чыгарган җыр ул «Һаман яратам» дигән җыр булды. Я килсә сиңа куркыныч хәбәр, мин йөргән яктан, ерак-ерактан, ашыга күрмә, һаман яратам, ашыга күрмә, ялгыштан саклан, һаман яратам, һаман яратам. Миңа калса бу җыр Фәния ханымга бер мәхәббәт символы яңгырады. Ул сезгә костюм теккән, сезне зур сәхнәгә этеп чыгарган, һәм сез аңа җавап итеп шундый мәхәббәт җыры башкаргансыз. Нинди бәхетле хатын. Шушы җыр аша мен Бездә бәхетле шундый костюм бездә булган. Казанда юк бу. Юк, менә шушы җырны җырлаганнан соң мине таный башладылар. Теге һаман яратамны җырлый бу җегет дип әйттеләр. Һәм минем бүтән җырлар арасыннан шушы җырны күп кеше җырлый башлады һәм Илһам Шакировка кадәр үзенең репертуарын алды. Мамадышка килеп, легендар җырчы Мингол Галиев дөньяга килгән Иске Комазан авылын төп нигезне күрми китү дөрес булмас. Әмма моның өчен Мингол абый белән безгә карлар белән көрәшеп, көрәк белән дуслашырга, хайран гына тир түгергә туры килде. Рәхәт бу авылда. Нәтиҗәдә минем тарафтан Мингол һәм Фәния Галиевларга үзләренең бергәләшеп, күгәрченнәрдәй гөрләшеп уздырган яшьлекләрен искә алырга тәкъдим ителде. Күрегез әле, дуслар, йөрәкләрдә ялкыннар кабаттан кабынды диярсең. Шушындый гаҗәеп, кайчандыр ике мәчетле булган авыл булган. Һәм бөтен яктан урман белән уралып алынган, бер чакрымга якын диярлек бөтен урманнар монда, урманнар үстек без. Урманнар күп булгач адашканыгыз булмадымы соң? Сән энекәйен, урман гараж адашмыйсың менә инде. Әллә койларга барып чыгып җитә торгач, барыбер туган ягын табып кайтып табасың. Шулай булды инде, чөнки чикләү кәдисең, җиләк кәдисең, шушында яз көне сәрдәдән башлап көзгә кадәр шунда булдык бит инде без. Соң инде, чөнки авыл, туган авыл сагынам, хәзер дә кайтам, сагынып кайтам. Керимәле урманнарга, каеннар арасына, сөйлимәле серләремне, сандугач баласына, сандугач баласына, баласына. Мин бу йортка
Үйленишкенче бик күп алдан төштем. Мин уны битергәч, үзебез Гүсмәт авылында эшләдем медсестра булып. Мине гыл укырга китте, аннан армиягә китте. Мине әниләр сагынып, ат белән мине балалары нигә, ял көннәренә. Без шушында әни белән бергә, әни җырлап та утыра, аннары мөнәҗәтләр дә әйтә, ниләр, носкилар бәйләп, хатлар язып утырадыр мине кылга. Атна сайын алар мине алып нитеп төшәләр. Мин бу йортка килен булып төшкәнче күптән ияләнгән идем инде. Мин Соловәнинең ана шул хәтле тавышы матур иде. Шул биялеләр бәйләгән вакытта да, носкилар бәйләгән вакытта да моңа җибәрергә дип җырлап мөнәҗәт әйтеп утырыр иде. Аның тавышы җырлыйдыр инде. Әйдә, мин Гылавыйдан сорыйга әле, сезнең носкины алганда нинди хисләр кичергән икән ул анда? Армиядә булганда? Әйдә. Дускаем. Ул бит инде теге, ничек дибез, иң якын рәхәтлекнең берние ләззәте дигән кебек. Ана мин аның карточкасын алгач, армиядә үземнең томбышкасына ябыштырып куйдым. Җегетләр кызыгып карыйлар. Әйдә барыйк сахраларга, гөлләр араларына, асыл яр кышкаем, аяр алмыйк дускаем. Сер итеп кенә әйтәм, әлеге матур парны туган көннәрдә берләштерә. Миңгол абый 80 яшын быелның 18 августында билгеләп үтәргә җыенса, Фәния апа шул ук түгәрәк датасын августның 19-ында искә алачак. Матур киләчәк, озын, бәхетле гомерләр телик юбилерларга. Индийский Камазандагы истәлек хатирәләрдән янә бүгенге көнгә яңа тормышка әйләнеп кайтыйк. Кызыклы әңгәмәдәш һәм аның якыннары белән сөйләшүне без кабаттан Мамадышның үзәгендә дәвам иттек. Башта Миңгол Галиевның әтисе урынында калган 94 яшьлек, әмма шуңа да карамастан көчле, дәртле Вахит абыйны, аннары бу дәрәҗәле абыйның кызы Рәмзия, кияүе Рәшитне тыңладык. Ул безгә әйтә, менә Миңгол абый, минем дә әтием урынында калган кеше Вахит абый. Мине 10-нчы баласы кебек итеп үстерде. Үзенеке 9, мин 10-нчы баласы булып. Мин оğlum әтисе белән минем әтием туган. Bu saçıt ne oldu yıllar, büyük ağır yıllar. Ben tuğan vakitte. Postayanı birisini etkende bizdeydi. Siz güzelliğinize getirirsiniz, bu diyecek, vereceğinin yönetmen işçi yok, bir bala. İnkisisi bu indi. İmeden ayrılıp belki de tamakka kere başlığa şimdi biz sıla başlığa tamaklı de tutura başladık. Belgeler başkargan, yaratып başkaran cevaz var mı? Tuğan avlım benim, uçup kaytar yerim, sağlım seni kömlem türünde, her şarlarda turdu, yanar kıyaş oldu, yol yaptırttım gönül yolunda, her şarlarda turdu, yanar kıyaş oldu. Yol яктыртып тормыш юлында. Мамадышка кайткан сайын биредә тәмле чәе, бәлеше, шулпасы, сихәтле мунчасы, бергәләп җырлашып, күңел ачып утырулар хакында сөйләшүнең кирәге дә юктыр. Ә менә әлеге йорт хуҗаларының Миңгол һәм Фәния Галиевларга булган хөрмәт сүзләрен, биредә узган җыр дәресләрен тамашачылар да күреп ишетсен әле. Бергә аралашуы безгә бик җиңел. Миңгол абыйның бер бик ярата торган гадәте бар аның, аны урманнан эзләп алып кайтып булмый. Җиләк вакытымы ул яфрак җыю вакытымы ул. Безгә урманнан ул мунча өчен сибиркеләргә хәтле җыеп бирә. Нинди генә үләннәрне белми ул. Күбрәк инде авылга кайтабыз. Теге туган авылга, Миңгол абыйның туган авылына. Анда безнең 4 гектарлы платинабыз бар. Шунда язабыз без аның белән. Туган хисләрен аңлатырган Миңгол абый инде ул. Һәр вакытта шул Миңгол абый булып калсын, ничек бар шулай килеш. Мин аның иң беренче җырлаган җырын хәтерләйм. Казан кичләре иде ул. Yollarga şeşeler sibeli,
Қызық бу тормыш дигәнең. Мин 1970 елда туып, бишектә елап яткан мәлләрдә, Миңгол абый инде Казан консерваториясын тамамлап, чып-чын җырчы буларак мең өләшкән җырга сусаганнарга. Бүген инде ул Татарстанның халык артисты гына түгел, Россия Федерациясенең югары һөнәри белемен бирү өлкәсендә мактаулы хезмәткәре, Казан Федераль университетының профессоры да. Миңгол абый, нинди чит илләрдә булдыгыз? Күп булмаса да Болгария, Румыния, Чехословакия, Түркия, Швеция, Японияда булган. Японияга тикле бардыгызмы? Анда Сакура шәҗәрәткән мәлләрне билгеләп. Шул вакытта идешең. Япон сүзләре өйрәнеп кайттыгызмы бәхетле? Банзай, банзай, банзай дип үтеп баралар. Мин тәрҗемәче нәрсә дип кычкыралар, нәрсә. Алар яшәсен дип, здравствуйте, яшәсен дип сызган. Токтам, кызык булып китте миңа, кызык бит. Сый хисе бар бит безнеңдә. Шуны мен әйтәм, мәхәббәт ничек булыр? Мәхәббәт дигән ничек булыр икән? Гази генә дип. Ай, күзәмнә килде. Бездә ай карат мәхәббәт аңлаталар. Монда мәхәббәт дигән мәхәббәт дигән сүз икән, любовь дигән сүз икән. Миңгол абый, менә сезнең бит инде бик күп санлы, зур дәрәҗәгә җиткән йолдызлы укучыларыгыз бар. Алар зур сәхнәләрне яуладылар, халык күңеленә үтеп керделәр. Алар йолдызланып үскә биек китеп, сезне онытып бетермиләрме? Әлбәттә, ул теге яңа ел тәбрикләүләр булсын, инде бәйрәмнәр булсын, килеп минем белән һәр вакытта киңәшәләр. Ана ни булса да бит инде бер кеше дә укучысын ташламый. Мәсәлән, сез батылып калдыгыз ди, каядыр юлда машинагыз белән, сез алып кайсысына булса да шалтырата аласызмы? Шалтыраталар. Беләсезме? Мин Айдар Галимовка шалтырата алмыйм, ул фала ирак инде, килә алмас инде улансы. Но все-таки мин тукта. Рәсим Низамовка шалтыраталар. Әйдәгез. Алло, Рәсим. Хәерле кич, дускаем. Кара әле. Син занят. Беләсеңме нәрсә? Минем менә бүтләр хурамында машинам тукталып калды, газалып калды, нәрсә әйтәсең? Улыңа менә Рүзәл машина белән әйме? Килеп ала дисеңме? Рәхмәтенекәем. Менә рәхмәт җаным, молодец син. Менә шул хәзер выручил, рәхмәт, бергә бул, рәхмәт. Рәсим Миңгол абыйның көтелмәгән сорауына бик шәп җавап бирде. Бер генә дә икеләнмичә ярдәм кулы сузды. Нәтиҗәдә ашыгыч ярдәм ролен әтисе күрсәтү буенча Рәсимнең улы Рүзәл күрсәтергә тиеш дигән бик тә дөрес карар кабул ителде. Әфәрин, Рәсим. Булдырасыз Миңгол абый. Сез укучыларга музыка дәресләре генә бирмисез. Җырларга өйрәтү белән бер рәттән тәүфыйклы, ярдәмче булырга да өйрәтәсез ахыры. Моңа өстәп, аларның иҗатына илһам да биреп торасыз икән. Бу урында безнең бүгенге героебызга багышлап, шәкерте язган гади генә бер шигырьне искә алып китәс килә. Бик ошады ул миңа. Күп санлы тамашачыларның теләк фикерен белдерә кебек. Үзе олуг, үзе гади, бик гаҗәеп кеше ул. Миңгол абый гел шундый мәрхәмәт иясе бу. Мәрхәмәтле, һәр вакыт саф һәм киң күңелле, шуңа өстәп тырыш, уңган булган тынгысыз да Миңгол әфәнде. Әнә бүген дә Мамадышта музыкаль театр булдыру идеясе белән янып йөри. Бу хакта сөйләшүләр белән инде Мамадыш муниципаль районы башлыгында да, Татарстанның мәдәният министрында да булырга өлгергән. Ә менә күптән түгел әлеге мәсьәләгә бәйле фикер алышу район мәдәният йортында Казанның дәрәҗәле кунаклары катнашында уздырылган. Миңгол Галиев та әлеге очрашуга махсус кайткан иде туган якларына. Сугыш белән бергә 1941 елда дөньяга килгән бүгенге героебызга кырыс булмасын дипме, халык күңеленә матур гөлләрдәй моңнар иңдерсен дигән теләктәме Миңгол дигән исем кушканнар. Шунсы бәхәссез. Тиз арада әтисез калган балага, төпчек 5нче улына, әнисе Миңсылу үзе дә Сылу ханым булса кирәк, бар назын биргән. Шуңа да безнең алда бүген мөлаем, ягымлы тавышлы, олы йөрәкле һәм шул ук вакытта гади, эшкерсез, һәр вакыт тормышка оптимистик, янәшәдәгләрнең һәммәсенә игелекле карашлы, кешелекле шәхес. Миңгол Галиев танылган артист кына түгел, күп кырлы талант иясе, музыка белгече, укучыларга җыр сәнгать әсәрләрен җиңел итеп төшендерә белүче күренекле мөгаллим дә әле ул.
озак еллар җырлап, Фәния ханым барлык якыннарың, укыткан укучыларың белән бергәләп, гөрләп һәм гөрләтеп яшә Миңлабый. Дөньяның рәхәтен күреп, моңлы чишмәләрнең суын эчеп, белгәннәреңне тирияндәгеләргә өләшеп, сәхнәләрдән син төшмәсәң иде әле тиз генә. Рәхмәтле тамашачыларның алкышларын тоеп, алар бүләк иткән чәчәкләргә куана-куана, үзеңне бары тик бәхетле хис итеп, озак яшәргә язсын татарның хөрмәтле, данлыклы кешесе. Hey